Әниемнен назын сағынам әлі дә. Бик аз тиді әни назлары, бик бір шулы, гел сағышлы булды. Никтер белмим яшьлек язлары. Мамык шәл алырбыз кызым сиңа, 18 тулган көннәргә. Син дәү булдың инде, кызым буйга җиттең. Булмас дидең сиңа тиңнәрдә. Әмма 18-не тутырганда юкка чыкты кырган планнар. Әнием әйткән сүзен үти алмады шул. Күктә аны көтеп торганнар. Ул чагында барда истән чыккан. Шәл кирәкме инде ул чакта? Әле менә күпме еллар үткәч, керәсем килә җылы кочакка. Әниемнең әйткән сүзләре дә искә төште шунда кылт итеп. Бер мамык шәл алып киям әле. Әниемнең җылы төсе итеп. Минем иңнәремә җылы шәлне бик ябасың килгән әнием. Алдан сизгәнсеңдер, әни бәгырем, үзең киткәч эшер диеп газиз сабыен. Автор Гөлнур Галимова.